Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе шагыйрә Сания Әхмәтҗанова. Кабат синнән сорасам да, сөйлә диеп әти, бәйнә. Сугыш дигән тәмуг хакыйкатен. Сакладың син никтер серле бәйдә. Күк күкрәвен туплар шартлавы дип син тешләнә идең имин таңда. Миллионнарча йолдыз булып гүя, кургаш хәтер тама күктән җанга. Миллионлаган ватан сакчыларының берсе, чын солдат, бийек ватан сугышының башыннан ахырынача сафта калган әтием Шәрәфиев Юныс Шәрәфи улы сугышка 24 яшендә 1942 елның май аенда китә. Башта Ленинград фронтының 338-нче укчылар полкына җибәрелә. 43, 855, 245-нче полкларда автоматчы, минометчы була. 1945-46 елларда 19-нчы укчылар дивизиясенең 61-нче гвардия полкында сержант Шәрәфиев санитар инструктор булып хезмәт итә. 1946 елның мартында демобилизацияләнә. Сугыштан кайткач өйләнеп, әнием Рәхимә белән 6 бала тәрбияләп үстерәләр. 1992 елда 74 яшендә вафат булды. Оборона министрлыгы сайтында архив материаллары белән танышканда, әтием турында үзем бала чакта ишетеп белгән кайбер мәгълүматларга юлыктым. Аларның документлар белән расламасын таптым. Әтиемә бирелгән Ленинград оборонасы өчен, батырлык өчен, сугышчан казанышлары өчен медальләренең таныклыклары әнә шундыйлардан. Батырлык өчен медале бирелү турындагы буйрыктан. 2-нче миномет ротасының миномет наводчигы Шәрәфиев Юныс Шәрәфиевич 1944 елның 19 апрелендә үзенең төз атуы нәтиҗәсендә немецларның алгы сызыктагы хәрби сагын юкка чыгарды. Бу көнне ул контратакага каршы торганда яраланып сафтан чыккан расчет командирын алмаштырып, берлешкә каршы торуны дәвам иттерде. Моның нәтиҗәсендә немецлар күп солдатларын югалтып, кире чигенде. Бүләкләү турындагы документларда әтиемнең туган җире, милләте, хәрби хезмәткә чакырылу урыны барысы да күрсәтелгән. Көне, елы теркәлеп, 3 тапкыр яралануы турында да әйтелә. Бөек ватан сугышы каһарманнарының якты истәлеге буыннардан буыннарга күчеп, хәтер түрендә мәңге яшәсен. Моннан соң сугыш афәтен күрергә язмасын. Якынлашып килүче 9 май бөек җиңү көне белән. Хәзерге вакытта танылган җырчы Ришат Төхфәтуллин башкара торган «Моңаймагыз шомыртларым» җырын мин моннан 25 еллап элек әтием Шәрәфиев Юныс Шәрәфи улы истәлегенә язган идем. Бу җыр бөек җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үткән көннәрдә якыннары сугышта катнашкан бер генә кешене дә битараф калдырмас дип уйлыйм. Sizden başkası